Бу бәйрәм турында тагын бер кат искә төшерик, кемгә тиешле ул һәм әлбәттә инде бу очракта малны чалу кагыйдәләрен аңлатып китсәгез иде. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ушбу гыйбадат ул ваҗиб булып санала. Кемнең малы, акчасы әгәр 20 мең булса, мисал өчен, һәм ул бурычы булмаса, аның әгәр дә ул бурычы булмаса, ул кешегә, әгәр ул йөкле булса, әгәр ул аклы булса, әгәр дә ул инде бәликтән узган булса, ул вакытта анарга ваҗиб булып санала. Ул инде ушбу сарыкны чалу тиешле була. Ачыклык кертсәк иде, бу 20 мең буш акча булырга тиешме, әллә инде гомуми табыш күләмендә исәпләргә мөмкин? Ул акчага килгәндә, ул мисал өчен аның кайда кыйда, менә бөтен бурычлар түләнгән, бөтен гаиләсе каралган, һәм инде бу 20 мең инде аның как запас булып торырга тиеш, аерым. Шул вакытта анарга ваҗиб була. Әгәр дә аның бурычы булса, ул бурычтан бурычка яшәсә, ул вакытта ул ваҗиб булмый. Әгәр дә мисал өчен бурычы булырга мөмкин, әмма ләкин аның йортында сарыклары булса, ул вакытта ул бурычка карап тормый, ул шул сарыкны чаларга, корбан чаларга, шулай анарга ваҗиб була.